Менә нинди җәнлекләр бар урманда? Урманда менә безнең мин яшәгән урам янындагы урманда кешеләрдә булгалый. Яшьләр аеруча керә урманга шулай бит. Куяннар. Бүреләр. Ярар. Бит туктатыйк, анда тагын бар урман тавыклары. Урман тавыклары. Әйе. Һәм синең белән урман тавыклары дип аталган рубрика уздырасыбыз килә. Димәк, хәзер шушы урман тавыкларының бик күп төрләре бар. Шушы төрләрне без хәзер сиңа әйтәбез, сиңа бары тик әйтергә генә кирәк. Бундай төр бармы, яисә юкмы дип. Ярыймы? Димәк, әйдәгез, беренчесе мин укыйм. Димәк, буҗыр дигән төр бармы, юкмы? Буҗыр? Буҗыр. Дигән тавык бармы, юкмы? Әйе. Буҗыр. Урманда. Сикереп йөрийме? Монда кулалар. Юк дип уйлыйм. Монда юк. Так, ярар, әйдә була. Якалы буҗыр. Бар гади, гади буҗыр, бар якалысы. Якалысы буҗыр дип җире әтегесе гади. Буҗыр. Булар ир белән хатындыр инде, мин наверное ялгышкандыр. Юк, монда юк. Юк дигесе булмагач монысы бар дип әйтә алмыйм. Якалысы да, якасысы да юк. Әрем көртлеге. Әрем көртлеге бит инде ул, кырт бит инде ул кар кырты бар эме? Юкмы? Бәлки без урман тавыкларыннан менә әрем көртлеге бармы? Юк. Юк дисең, ниме? Ярар. Так, шыршы көртлеге. Нишесез соң сез? Менә бармы, юкмы? Син бөтенесен дә юк дип әйтеп барасың әле монда. Юк, хәзер мин бит инде берсенә булса да дип әйтергә тиеш. Бар әйдә, менә монысы бар. Юк инде. Шыршы көртлеге дә юкмы? Найда, ярар бар. Әйдә, монысы булсын да. Әйдә, менә шулай. Ярар. Киттек, Канаданың шыршы көртлеге. Әйдә кире кайтыйк әле. Тутай кайтам. Юк, мин ялгыштым. Юк, беренчесе һәм икенчесе булсын әле лучше. Буҗыр һәм якалы буҗыр булсын. Менә бу калган өчесе юк дип. Юк, ярар. Аңлашылды. Канада шыршы көртлеге димәк юк. Тагы бар әле монда. Бар булдымы, юк булдымы? Ак койрыклы көртлек. Нишесез соң сез? Юк, көртлек. Син көртлекне беләсеңме гомән? Көртлек. Көртлекне. Бар әле аяк астында көртлек бармы әллә дип. Менә үзем белән юк дисем хәзер. Юк, ярар. Так, тундра көртлеге. Ансы да юк инде. Юкмы? Көртлекләр гомән юк дип бит ул. Юк ди, ярар. Ярар, әйдә булсын монысы. Монысы булсын, тундраныкі булсын. Бердән-бер тундра көртлеге бар, Канада шыршы көртлеге юк. Кавказ узаны. Нишеп көртлеге? Кавказ узаны. Битте хәзер. Көртлекләр битте. Хәзер китте. Кавказ узаны. Бармы? Бар, так. Ташлык суйыры. Юк. Менә бар икән көртлек калган. Болын көртлеге. Бар. Көртлекләре дигән син, Көртлекләре, ярар. Һәм үткен койрыклы көртлек. Бар. Иркә, нәрсә борчыласың? Буларның дөресен әйткәндә бөтенесе дә бар. Менә шундый бөтен төрләр дә бар. Барлык, хәтта Канада шыршы көртлеге дә бар. Әйе, бөтенесе дә бар. Юк, тукта инде хәзер карыйк, менә ничә тапкыр мин ялгыштым. Ничә тапкыр ялгыштым, димәк. Мин белергә тиешмен. 2, 3, 4, 5 тапкыр. Көртлеге дигән. Бүген минем көнем тавыклар изучать итергә үтәчәк. Сүз бирәм. 2 тапкыр килгәндә мин бөтен төрле тавыкларында беләчәк. Урманнарда. Биология китабын алып, ачып, анда өйрәнергә була. Без, дуслар, контактта туры эфирда утырабыз рубрикалар вакытында һәм беләсеңме, сиңа Төркиядән сәламнәр җибәрәләр. Беләсеңме, бүген әйткәнем, бүген төшермәгез әле дип фотографиягә әсез. Шуңа аеруча без бүген туры эфир эшләргә булды. Хәерле иртә, дуслар. Бик күп сәлам барыгызга да.